Bugün biz beyran kıymağı pişiremiz. Beyran kıymağı için bizge yumuşak süt gerek. 1 stakan. 2 kaşık, aş kaşığı pесок. Hem şimetim güne tuz. Mine, şunun kadar. Bulgatабыз yaxşı etip. Yumurta. Biz salabız şüpre. Әле гәрәсеп минем дәвәнем пешерә, уйратып калдырганча шүпрә белән шундый тәмле итеп кыймак пешерә ул. Хәзер әни пешерә. Хәзер мин өйрәндем аннан пешерергә. Без булгату бетердек һәм каймак куелыгында гына ын салабыз. Ын салып, артык куй да булырга тиеш түгел, артык сыйык та булырга тиеш түгел. Менә шундый камырыбыз килеп чыгарга тиеш. Моны хәзер яхшы итеп булгап бетерәбез дә, җылы урынга ял иттерергә куябыз. Ул матур итеп кабарырга тиеш. Менә камырыбыз шулай итеп матур итеп кабарды. Һәм без аны май сылап табабызга пешерергә куябыз. Булсын, татлы булсын, йөрәккә ятышлы булсын. Менә безнең бәйрәм кыймагыбыз әзер. Шәйләребез тәмле булсын, илләребез тыныч булсын. Барыгызны да Ураза гаете бәйрәме белән котлыйм.